Александр Галич, Татарстан алдыңғы республика, шетелден де көп келелер, әйбәтрек тұрмыш ізләп, әйбәтрек хезмәт хақлары дизләп тұрынды. Элек-электен де біздің жеребізде түрлі милләт вәкилләре көп яшады. Біз дустату яшайбыз. Өзебезнең традициялар бар. Шул ук вакытта читтән килүчеләр саны да арта. Бу шартларда башкаларның гореф-гадәтләрен үстерүгә ничек ярдәм итәргә һәм иң мөһиме үзебезнекендә ничек саклап калырга? Бу авыр мәсьәлә. Әйтик, без менә бүгенге тормыш глобализация дип сөйлибез. Үзебезнең телебезне, үзебезнең динебезне, үзебезнең гореф-гадәтләрне саклау әле Татарстанда булып та бик җиңел түгел. Әлбәттә, кеше үзенә нәрсә уңай, нәрсә җиңел, шуны беренче чиратта эшли. Ул нәрсәдер үзенең теле, дине турында искә ала, инде бераз уллайгач, вакыт үткәч. Шуңа күрә бу мәсьәләдә безгә без Татарстан буларак бөтен татарларның бер кыйбласы булып торабыз. Шуңа күрә бу мәсьәлә турында да уйларга кирәк. Әгәр дә без аны уйламасак, безнең милләтебез әкрен-әкрен юкка чыгачак. Шуңа күрә әйтик, менә Болгар төзекләндерелде, хәзер академия төзелә, ел сайын Болгар җыены үткәрәбез, сабан туйлары оештырабыз, кайларга гына барып җитмибез. Ничектер үзебезнең милләттәшләр белән элемтәне саклыйбыз. Менә безнең Конгресс татар бик ул мәсьәләдә уңай эшли. Бу мәсьәләләр алар бик кирәк. Икенчедән, без бит гыр татар гына түгел, безнең яртысы республиканың татары булса, калганы бүтән милләтләр. Рус, чуваш, мари, анда 170 төр милләт бездә яши. Шул ук чакта без аларга да шарт тудырга тиеш. Әйтик, менә академия төзибез, икона Казанский Божьей Материның дигән ширкәвен, соборын төзибез. Ул былтырмы, 2 ел элекме 100 еллык булды синагоганың. Менә Старообрядческий ширкәвенә ярдәм күрсәттек. Әгәр дә ул халыкка без шарт тудырмасак, аларга монда яшәргә кызык булмас. Алар монда бер халык булып яши. Менә Ассамблея народов, менә Фәрит Хариш Мөхәммәтшин бик зур кычкырта, менә аларны тупларга, җыерга, ниндер ярдәм күрсәтергә. Алар аша шул халыклар белән элемтәдә торабыз. Бу эшне без бик кирәк дип саныйбыз. Әгәр дә безнең җирлектә тынычлык, килешү булмаса, милләтләр арасында, дин арасында, ул бу җирлекнең бер киләчәге дә юк. Шуңа күрә без үзебезнекен, татар милләтенең бөтен диләрен сакларга тиеш. Шул ук чакта бүтән милләтләргә дә бөтен шартлар тудырга тиеш. Шул юнәлештә киләчәктә дә эшләячәкбез.